Adımlar Məktəbində төзелеш эшләре тулысынча тәмамланган биредә хәзер җыештыралар 25 000 гектар мәйданны биләгән 3 катлы комплексны bir ел эчендә төзеп чыкканнар. Узган атнада барлык документларны директорга тапшырдык, биредә төзелеш эшләре тәмамланган. Зур һәм якты сыйныфларда 1224 бала белем алачак. Хәзер 3 телне татар, рус, инглизчәне камил белергә теләүчеләрне туплыйлар. Беренче сыйныфка 100 бала кабул иттек һәм бүгенге көндә безнең әле 2нче һәм 7нче классларга кабул итү процессы бара. Мөгаллимнәрнең 92% инде тупланган. Математика һәм башлангыч сыйныф укытучылары кирәк. Аларны сайлаганда 3 телне белүчеләргә үстенлек бирәләр. Педагогик кадрларга килгәндә алар дәрәҗәсе шактый югары, шуңа күрә без инде бу мәктәпнең көчле белем бирердәй мәктәп икәнендә ышанып булабыз. Бу мәктәптә без фәннәрне 3 телдә алып барачакбыз. Ул инглиз теле, рус теле һәм татар теле. Мәктәптә эшләү дәврем минем 15 ел быел була. Татар теле мин 1нче сыйныфлардан алып 7нче сыйныфларга хәтле укытачакмын. Adımlarga килүче балаларны татар телендә иркен сөйләшергә өйрәтү, бер-берсе белән аралашу минем төп максатларымның берсе булып тора. Биредә укучылар француз, гарәп, төрек, немец һәм корея телләрендә өйрәнә алачак. Adımlarda biz татар телен үстерү өчен татар телендә театрлар күрсәтергә һәм телевидение белән уртак ниндидер проектлар ясарга телибез. Мәктәптә 2 бассейн, спорт, гимнастика заллары бар. Хезмәт дәресләре өчен кабинетларда җиһазландырылган. Һәр хатта шүп-чарны аерым җыю өчен савытлар куелган. Adımlar Мәктәбендә ашхана 450 укучыга исәпләнгән балаларның менюда тәкъдим ителгән ризыкларны сайлап алу мөмкинлеге булачак. Башлангыч сыйныф өчен иртәнге аш түләүсез булачак. Adımlarның тормыш фәлсәфәсе уйлый белүче балалар, белем камилләштерүче укытучылар һәм ярдәмгә әзер әти-әниләр. Бары шул очракта гына лаеклы киләчәк буын тәрбияләп була дип ышаналар. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.